Хайырлы иртә. Татарстан дәүләт телевидениесенең яңалыклар чыгарылышын башлыйбыз. Студиядә Гөлназ Ибрахимова безнең бүгенге чыгарылышта. Дүртләтә арткан яхшылык Саба районында 3 авылны берләштерүче Шикши җирлегендә халыктан җыелган салым акчасына зур эшләр башкарыла. Авылның яңа һөнәре Актаныш районының яңа Әлем авылы кешеләре махсус хәрби операциядә катнашучыларга ярдәм итә. Бәхет тапкан ана 10 бала тәрбияләп үстергән герой ана Наилә Галиева гаиләсендә хәбәрчеләребез булып кайтты. Татарстанда көзге чәчүлекләрнең 40% куркыныч астында, республикада уҗым культураларының 60% гына тишелде, калганы начар хәлдә. Бу хакта Авыл хуҗалыгы һәм азык-төлек министрлыгында хәбәр ителде. Уңышны ничек коткарырга бу турыда алдагы язмада. Республикада октябрьнең 2 декадасының күпчелек көннәрендә явым-төшемнең тигез булмау аркасында тотырыксыз температура режимы билгеләп үтелде. Явым-төшем булмау һәм туфракта дым җитмәү Татарстанда көзге культуралар чәчүлекләренең 19%-ның кимүенә яки начар торышына төп сәбәп булды. Уңышның иң зур күләме Идел буе, Идел аръягы һәм Кама алды зонасына туры килә. Ә бу гомуми санның 40% диярлек. Республикада барлыгы 550 мең гектар мәйданда көзге культуралар Бу алдан планаштырылганга караганда 50 мең гектарга күбрәк. Узган елгы тәҗрибәне исәпкә алып, уңайсыз һава шартлары аркасында көзге культуралар уңышының бер өлеше әрәм була. Есть определенный риск их сходов. На сегодняшний день 60% у нас взошло. Так скажем, картина по данным Россельхозцентра, который нас анализирует, картина пока такая, 40% у нас пока в таком плохом состоянии. Узган ел ырлыклар бөтенесе дә тишелгән, быел бөтенләй башка төрле. Экспертлар фикеренчә, барысы да яхшы булачак, республиканың ырлык запасы бар. Сегодняшний день семена яровых культур имеются в полном объеме, даже с запасом. Обеспеченность по республике более 120% семенами, то есть там проблем не будет. Единственное, только дополнительные затраты по пересеву будут весной. Сабан культуралары чәчеләчәкме һәм быелгы уңышны югалту ничә процент тәшкил итә? Әлеге сорауга җавап гомуми мониторингтан соң булачак. Динә Нәҗметдинова, Майя Швецова, Ленар Хабибуллин, Татарстан яңалыклары. Бүген Петербургта 12-нче халыкара газ форумы үз эшен дәвам итә. Аның эшендә Татарстан делегациясе дә катнаша. Газ форумы үз тарихын 2011 елдан башлап алып бара. Форум кысаларында күтәрелүче мәсьәләләр Россия газ базарын һәм газ сәнәгатен үстерүгә багышланган. Теманы дәвам итеп, Россия президенты Владимир Путин бу хакта булай дип белдерде. Бүген Россиянең бай һәм амбицияле икътисади көн тәртибе. Авырлыклар, без очраша торган проблемалар барыбыз өчен дә үзгәртеп коруларның темпларын һәм сыйфатын арттыру, гражданнарның тормыш сыйфатын, муллыгын һәм иминлеген күтәрүгә ирешү өчен өстәмә көч бирә. Һичшиксез без суверенитет өчен бөтен өлкәләрдә ныгытабыз. Без үзенең милли мәнфәгатьләрен кайгыртучы һәм үз киләчәген үзе билгеләргә әзер булган барлык илләр белән тигез хокуклы партнерлык өчен ачык дип белдерде Владимир Путин. Махсус хәрби операциядә катнашучыларга төрле яклап ярдәм оештыру дәвам итә. Кемнәрдер йон аяклар, токмач, чәчәкләр әзерләсә, аерым авылларда махсус каплау челтәрләре бәйлиләр. Яңа Әлем авылында алып барылган эшләрнең барышы турында алдагы язмада. Тактадан урнаштырылган җайланмага сетка тарттырылган. Шуңа махсус материалдан тасмалар кисеп аны урнаштыра баралар. Яңа Әлем авылында бу ширтны маскировкалау челтәре үрү урнына әверелдергәннәр. 20 метрдан артып китә инде безнең әләнә. Әзрәк нителмәгән тарттырылмаган сеткабыз да бар. Маскировкалау челтәрен үрү үзенчәлекләрен Чаллы шәһәренә барып өйрәнеп кайттым диде Чәчәк ханым. Шуннан соң үзенә ярдәмгә теләге булган авылдашларны җыйган. Бу инде алар тарафыннан үрелгән икенче челтәр. Эшнең әлләни авырлыгы юк. Тукымаларны кисәкләргә бүлгәләргә һәм бу тасмаларны челтәргә бәйләргә генә кирәк ди әлеге эштә катнашучылар. Биргә алар үз теләкләре белән ярдәм итү ниятеннән килгән. Челтәрләрнең төсен ел фасылына туры китереп ясыйлар. Әлеге челтәрне үреп бетерүгә алар икенчесен эшләүгә керешә. Алия Галиуллина, Регина Салахова, Марат Саррахов, Татарстан яңалыклары, Актаныш районы.
Ватаныбыз язмышына битараф булмаган, кыюлык, батырлык күрсәтергә, ватаныбызны якларга әзер булучыларны батыр контракт хезмәтенә кабул итү үзәгендә көтәләр. Ул бер тәрәзә принципы буенча эшли. Бер тәүлек эчендә барлык документларны да рәсмиләштерергә мөмкин. Контракт буенча сорауларга бердәм 117 телефон номеры аша һәм махсус эшләнгән Татарстан геройлары сайтында җавап бирәләр. Экранда адреслар һәм контактлар күрсәтелгән. Контракт хезмәтен узучыларның барысы да махсус хәрби операциядә катнашучылар кебек үк ташламаларга ия. Контракт төзегәндә бер тапкыр түләнә торган акча күләме 195 мең сум, махсус операция зонасында булганда ай сайын 204 мең сумнан башлап түләү каралган. Балтач районының Карелия авылында яшәүче 70 яшьлек Найля Галиевага Россия президенты Владимир Путин Герой ана исемен бирде. Найля ханым 10 бала тәрбияләп үстергән. Беренче тапкыр 22 яшендә әни булган. Моңа кадәр ана дана ордены, башка медальләр белән бүләкләнгән. Бүгенге көндә яраткан әни, кадерле әби Найля ханым. Матур гаилә президент бүләген ничек кабул иткән? Бу турыда алдагы язмада. Килиннәрен дә, улларын да бәлешне бик яраталар, бик мактап тәмле булган дип ашыйлар. Ел көннәре Найля Галиева бәлеш пешерүдән башлый. Атна сагында Найля ханымның 10 алма бертеге дә туган йортларындагы өстәл артына җыела. Шул 10 баланың 6-сы малай, 4-се кыз. Алар үзләренең эшләре бар, үзләренең фермерлар бар, берсенең фермер белән шөгыльләнә инде. Берсе Әлмәттә яши, укып чыккач та Әлмәткә китте инде. Бисмиллаһир-рахманир-рахим. Әлхәмдүлиллаһи раббил аламин. Күп балалы әни сыер савучы булып эшләгән. Найля ханым әйтүенчә, бала үстерү мәшәкатьләре инде онытылган. Күңел түрендә иң шатлыклы вакыйгалар гына истә. Характерлары буенча төрлечә. Бер генә төрле түгел. Найля ханымның 9 баласы да Балтач районында төпләнеп кала. Эш урыннарында, районда. Найля апаның олы кызына 48 яшь. Семьяда иң олы бала инде мен. Безгә инде кичкенәләрне карап үстерергә эләкте инде. Күп итеп маллар асрыйбыз. Шуларны карап инде. Гадәттә яшьләр тизрәк шәһәргә китү юлын карый, ләкин гаилә башлыгы Харисага балаларына авылда калырга кирәк дип кичкенә чактан ук сеңдереп килгән. Кызганыч, әтиләре моннан берничә ел элек бакыйлыкка күчкән. Авылда калуның төп сәбәбе инде безгә әтиебез авылда калырга дип үндәп килде инде кичкенәдән. Шәһәргә бик барасы килмәде. Шуңа да монда төпләнеп калуга карадык без. Бүген исә Найля Галиева әни генә түгел, иң бәхетле 18 онык өчен әби дә, хәтта бер оныкчыгы да бар. Мин әбигә 3 тапкыр атнага киләм. Ул безне бик тәмле ризыклар белән каршы ала. Әлеге шәҗәрә аеруча игътибарга лаек. Нәсел агачы булдырыр өчен мәгълүмат архивтан тупланган. Безнең менә үзебездәге инде соңгысы инде Харис Найля нәселе инде. Монда үзебездәге генә менә 10 бала таралып, алардан инде менә ничә бала үсәгә бүгенге көндә. Найля Галиевага Россия президенты Владимир Путин Герой ана исемен бирә. Киләчәктә алтын хатынга медаль да тапшырылачак. Әлегә төгәл көне билгеләнмәгән. Динә Нишметдинова, Владимир Юрков, Татарстан яңалыклары. Соңгы 10 еллар эчендә Татарстан һәм Төркия арасында күршеләр, туганлык, дуслык мөнәсәбәтләре урнашты. Мөнәсәбәтләрнең ныгуында дипломатик вәкилләрнең дә өлеше зур. Төркиянең Казандагы баш консулы итеп кем билгеләнде? Мөршидә Җихан репортажы. Куркма, сүнмәс бу шәфәкләрдә йөзгән ал әлем. 102 ел әлеге гимн кардәш төрек халкыбызның хөрлек һәм милләтпәрвәрлек сагында. Төркия Җумһуриятенең Казандагы яңа консулы Огур Йылмаз белән очрашу да гадәттәгечә бәйсезлек маршыннан башланды. Бу ел Төркия Җумһуриятенең курылышының 100 ел бәйрәмен кутланды. 100 ел эчендә Төркия төрле өлкәләрдә, шул исәптән инфраструктура, мәгариф, сәламәтлек саклау, гаделлек һәм технологияләрдә зур уңышларга иреште. Шулай ук икътисади яктан үсеш алган илләр рәтенә керде. Бу казанышлар зур сынауларны узып, кыенлыкларны җиңү нәтиҗәсе булды.
Казанга яңа консул билгеләнү Төркия Республикасы төзелүенең 100 еллык юбилеена туры килде. Шул уңайдан оештырылган тантаналы бәйрәм һәм очрашу кичәсендә Төркия президенты Рәҗәп Эрдоганның милләттәшләренә котлавы ирештерелде. Шулай ук Татарстан рәисе һәм Татарстан Дәүләт Советы исеменнән чыгыш ясаган Фәрит Мөхәммәтшин котлау белән бер рәттән ике республика арасындагы хезмәттәшлекнең көннән-көн артуын искәртте. Türkiye biznesi bilen Tatarstan biznesi bik motor ettirip alış-veriş satı alıp baralar. Hem medeniyetimiz bilmene arada birgelep işleyimiz. Ben onlarını bugün tebrikledim, rahmet sözünü yetkirdim. Reisimiz isminden, Respublikanın yetakçılığı isminden, umumi halk isminden. Niye degende kimni sırama Türkiye'de yol etken, Türkiye'de bulgan büyük rahmet, kunakçıl halk diler. Şunun için bugün ulu bayram, biz onlara bugün rahmet sözü bilen en eski dilekler dileymiz. Oңышлар bulsun. Тантаналы очрашу барышында кунаклар Төркия икътисадының төрле тармакларындагы заманча казанышлары күргәзмәсе белән дә танышты. Biz birbirimizni yaxşı anlayırız, biliriz. Tarixlarımızı hürmet ederiz. Okuşlar bilen, studentlar bilen aralaşu gül devam edip bardı. Şuna göre 100 yıllığı tarihi bulgan Türkiye devletinin geleceği zor. Bugün günde oңышлар, esenlik, sağlık, halkımız gürlesin, yaşasın, dost bulayık. Яңа konsulga, яңа işte, яңа oңышлар biz her vakit açık. Яңа консулга Төркиядән килеп укучы студентларның санын арттыруда да эзлекле эш алып бару йөкләнә. Безнең алар белән проектлар бар, театр буенча, бию буенча һәм аларның эшләре бик күп иттереп җырлыйлар, матур иттереп уен коралларын саклыйлар. Милли уен кораллары ансамбльләре бик бар. Һәм безнең телләребез дә, һәм тарихи яктан да без экспедициялар ясыйбыз, һәм аларның студентлары бик талантлы һәм туризм буенча да безнең студентлар анда, аларның студентлары бездә, шундый без стажировочный площадкада үткәрәбез. Татарстан Республикасыннан тыш Башкортстан, Мари Эл, Мордовия, Чувашия Республикасы, Самар өлкәсе дә яңа консул карамагында. Яңа вазифада аңа башка илләрнең консуллары да уңышлар теләп, Төркия Республикасының 100 еллыгы белән котлады. Төркиянең Казандагы яңа дипломатик вәкиле Угур Йылмазны икләтә тәбрик итәбез. Ул яңа эшкә кереште. Бергәләп киңәшләшеп эшләрбез. Беренче очрашу төрекчәләтеп әйтсәк тамам. Угур Йылмазның консул буларак эшчәнлеге башланып кына китә. Мөршидә Җиһан, Ленар Хәбибуллин, Татарстан яңалыклары. Татар информ мәгълүмат агентлыгында Татарстанда милли мәдәниятләр һәм традицияләр елын тәмамлау халыклар бердәмлеге көненә багышланган матбугат конференциясе булып узды. Агымдагы елга йомгак ясалды. Татарстанда милли мәдәниятләр һәм традицияләр елын тәмамлау халыклар бердәмлеге көнен бәйрәм итүгә багышланган зур чара Казан Экспо залында үтәчәк. Анда 1000-гә якын катнашучы булыр дип көтелә. Шулай ук сәнгать төне бөтен Россия акциясе була. Халык хозурына Шигүле Татарстан Республикасы картасында тәкъдим ителер дип көтелә. 2023 елда зур этнографик диктант язу, милли костюмнар күргәзмәсе дә халык арасында танылу алган. Бу ел ул айрыша тирән мәгънәгә ия, чөнки безнең гореф-гадәтләр, безнең традицияләр, ул безнең динебезнең, милләтебезнең нигезе дип санала. Һәм әлбәттә дөрестән дә бу ел безнең өчен бик мөһим һәм без ышанабыз, бу елдагы чаралар алар куанычлы итеп уздылар һәм әлбәттә киләсе елларда да бу без эшне дәвам итәрбез. Интертат сайты татар телендәге иң күп укыла торган веб-сайт буларак халыкара рекордлар китабына һәм Россия рекордлары реестрына кертелде. Россиядә елына татар телендәге иң күп укыла торган сайтның 1 350 000 уникаль укучысы бар. Аның баш мөхәррире Рәмис Латыпов. Интертат беренче татар телле электрон газета 2001 елда теркәлеп, 2002 елда эшли башлый. Иң популяр татар сайты булып кала. Укучылар саны да елдан
жыл орта. Коллективны Татмедиа Республика матбугат һәм масса күләм коммуникацияләр агентлыгы җитәкчесе Айдар Сәлимгәрәев котлады. Иҗади уңышлар, яңа рекордлар теләде. Татмедиа акционерлык җәмгыяте генераль директоры Шамил Садыйков әйтүенчә, төрле титуллар, төрле казанышлар була. Әмма безнең беребездә дә шул исәптән рус телле матбугат чараларында да, татар телле аудиториядә беренче номерлы ресурс интертат булуы шик тудырмый. Бу рәсми рәвештә барысы тарафыннан да таныла дип белдерде. Эфирда яңалыклар программасы дәвам итәбез. 2013 елда республикабызда үзара салым программасы гамәлгә керде. Халык тарафыннан җыелган үзара салымның һәр сумын Татарстан хөкүмәте 4 тапкыр арттырып, өстәмә финанслый. Әлеге акчалар җирлекнең көнкүреш шартларын яхшыртуга тотыла. Программаның үтәлеше хакында алдагы язмада. Үзара салым республика программасы район авылларда максатчан рәвештә тормышка ашырыла. Саба районында 3 авылны берләштерүче Шикше җирлегендә дә халыктан җыелган үзара салым акчасына зур эшләр башкарыла. Әйтик, узган ел җирлектә 325 мең сумнан артык үзара салым акчасы җыелган. Әлеге сумманы хөкүмәт 1 миллион 300 мең сум күләмендә өстәмә финанслаган. Шикше авыл җирлеге башлыгы Ради Хайретдинов әйтүенчә, әлеге акчалар юллар төзекләндерүгә, Сардинка елгасы аша җәяүлеләр өчен күпер булдыруга тотканнар. Күпернең озынлыгы 25 метр тәшкил итә. Хәзер авылның икенче урамына кыска юлдан гына да йөрергә мөмкин. Мәктәпкә дә якын. Безнең бу программа инде дәвамлы булсын иде. Яңадан да алга таба да инде рәхмәтемне әйтәсем килә үзебезнең халыкка шушы акчаны җыюда ярдәм иткәннәр өчен. Теләп башкарабыз халык белән бу эшләрне. Яңадан безнең спонсорларыбыз да мондый нәрсәләргә ярдәм итәләр, шушы акчаны җыюда булышалар. Шулай узган ел үзара салым акчасына урам юлына таш та түшәгәннәр. Якын арада күпер юлын һәм урамны яктырту өчен багана уты да куйдыру теләге бар. Шулай ук балаларга уен майданчыгы, яшьләргә ясалма өслекле футбол кырышләүдә планга кергән. Авыл кешесе дә үзгәрешләрдән бик канәгать. Менә әле быел шушы бик матур, кичкенә күпер салынды. Моңа авыл халкы бик шат. Чөнки безнең авылның бик күп өлеше шушыннан йөри, мәктәпкә йөри, эшкә йөри. Бик яратабыз, бик тузган иде. Шундый сөендек. Алан елга авылында яшәүчеләр исә менә бу асфальтлы юлдан инде 10 еллап файдалана. 2 километр 400 метр арага салынган юл Сабага бару юлына тоташкан. Биредә дә эш тукталмый, урам тыкрыклар төзекләндерелә. Шулай ук җирлеккә керүче 80-гә якын хуҗалыгы булган Сәрдә авылында да төзекләндерү эшләре бара. Гомумән, 3 авылда 830 кеше яшәүче җирлектә бүгенге көндә яхшы мәчетләр, кибетләр, мәктәп, балалар бакчалары, мәдәният йортлары гөрләп эшләп тора. Тормышның ямен кадерен белеп, рәхәтләнеп яшисә, ил көннәребез генә тыныч булсын. Шулпан Әмири, Гөлназ Вахитова, Разил Никматов, Татарстан яңалыклары, Саба районы. Татмедиа бинасында урнашкан әдәби кафеда Уфа шәһәрендә яшәп иҗат итүче Дилә Мөхәррәм Хайретдинованың «Мәхәббәттән татлы җимеш» дигән китабы тәкъдим ителде. Ул авторның Татарстанда басылып чыккан беренче китабы. Тулырак Ләлә Зәйнуллина язмасында. Халыктан чыккан кешеләр, халык укый торган кешеләр, үзешчән ниндидер язучылар мөмкин. Андый кешеләр табыла. Иң мөһиме ул Татарстанда түгел, андый кешеләр Башкортстанда да күп, Мәскәүдә дә күп. Китапка кергән повестта хәзерге заман кешеләре сурәтләнә. Аларның гомере күбрәк офисларда, командировкаларда үтә. Әмма геройлар нәкъ элеккечә мәхәббәт утында яна, гаилә кору, нәсел дәвам иттерү турында уйлана. Әгәр дә син ниндидер әсәр язасың икән, яисә уйланасың икән, юлыңда кызыклы кешеләр үзләре пәйда булып тора. Үзләре киләләр дә мин сиңа мәхәббәт тарихымны сөйлим әле, менә минем яшь чагымдагы көндәлегем бар иде, шуны калдырам әле, менә мин иремә багышлап язган хатым бар иде, ул инде аны укымады, сезгә калдырам әле, сезгә кирәк булыр әле дип шундый язмалар бик күп туплана, җыела. Һәм шулай ук менә мәхәббәттән татлы җимеш ул хатын-кызларның язмышын үрү ниятендә башлаган әсәр булып чыкты. Дилә Фрус газетасының редакторы, һәм Атна газетасының шулай ук редакторы, без бергә эшләдек. Без дә университетта укып чыктык журналистика факультетында. Технология белән Атна дигән газета чыгардык. Һәм шунда ул хатын-кыз, гаилә рубрикасын алып барды дип әйтергә мөмкин. Һәм бик күп материал туплады. Тора бара ул шушы җыйганнарын әдәби әсәр итеп бирү уйына килде, уй ниятенә килде һәм уңышлы башкарып чыкты.
Әлеге басма кісе китабы форматында Қазан утлары китапханасы сериясында шыққан 22-ші басма. Бүгінгі күнде әлеге серияда 24 китап дүния көрді. Ләлә Зайнуллина, Ирек Хамидуллин, Татарстан яңалыклары. Гомер тәлгәшләрендә кешеләр язмышы. Казанда күренекле язучы, әдәбият галиме Габдулла Тукай исемендәге дәүләт премиясе лауреаты Тәлгат Галиуллинның 85 яшьлек юбилеена багышланган кичә булып узды. Әдипкә Татарстан Республикасы рәисе карары белән Татарстанның халык язучысы дигән мактаулы исем бирелде. Тәлгат Галиуллин турында бик күп сөйләп булыр иде. Ул татарның иң матур җәһәрләренең берсе. Тормышын иҗатка, халкын дөнья күләм дәрәҗәдә танытуга багышлаган әдип. Аның әсәрләре шул дәрәҗәдә тормышчан ки, аларның теләсә кайсы буенча менә дигән кинофильм төшерергә мөмкин булыр иде. Оның әсәрләрен безнең авылыбызда бик яратып укыйлар. Аңа менә карасаң, аның инде әсәрләре күз алдына килеп, һәрбер геройы шулай аның үзен шагылдырып менә үзе дә нәкъ шундый ул менә әсәрләре шикелле үзе дә. Без аны бик яратабыз. Язучы ул психолог та. Тәлгат Галиуллинның һәр әсәрендә акыллы киңәш, гыйбрәт табып була. Менә күптән түгел генә Анакорт әсәре чыкты, бик китабы чыкты. Әле безнең иратларыбызны тасвирлауда булай иттереп язган кеше югыя. Менә шушында ул проблеманы күтәрә. Сез егетләр җибемәгез. Үзегезнең кызларыгызны яклый белегез. Шиттән килгән иратларга бирмәгез аларны. Сез татар егетләренең алпат затлары булып, акыллы затлары булып, шын ир егетләре булып кала белегез дип менә шушы теманы күтәргән. Татар язучылары арасында беренче тапкыр мафия темасын калкытучы да ул. Тәлгат Галиуллинның Кияү әсәре буенча сериалда төшерелгән. Башышымнан китми кайгы булыр. Һәр замананың үзенең яхшы яклары бар, тискәре яклары бар. Китап укыйм, үземнең күңел тынычлыгы өчен, үземнең күңел халәтемә туры килә торган китапларны. 33 яшьтә СССРның иң яшь ректоры булган Тәлгат Нәбиевичның кул астыннан берәм-берәм тәҗрибәле укытучылар чыккан. Алар хәзердә остазларына рәхмәтле. Ул китап язу гына түгел, Тәлгат Нәбиевич бүгенге көндә безнең Татарстаныбызның яхшы укытучыларында әзерләгән шәхес дип әйтәсем килә. Мин аңа бик рәхмәтле. Юбилей кичәсе өчен Тәлгат Галиуллинның тормыш юлы сәхнәләштерелгән. Режиссер Татарстанның халык артисты Зөфәр Харисов, сценарийны Тәлгат Нәбиевичның хәләл җефете Зөлфия Султан язган. Әнә сеңелләреңне урамда калдырып, Казанга китергә җыенасыңмы? Аны шул хәле тыңлау рәхәт, чөнки ул аяклы энциклопедия дип әйтергә дә мөмкин аның турында. Бер кыенлыкларга карамастан яшәргә тырышып, яшим дип яши торган кеше. Шуның оптимизм мине дәртләндерә. Төрки дөньяда танылган әдәбият белгечен Татарстан Фәннәр академиясе алтын медаль белән бүләкләде. Шулай ук Татарстан Республикасы рәисе карары белән Тәлгат Галиуллинга Татарстан халык язучысы дигән мактаулы исем бирелде. Киләчәктә иң зуры нәрсә кирәк безнең яшьтә? Сәламәтлек телибез. Әдипнең туган авылы Кычытканлыдан татар әдәбияты аксакалын зурлап, авылдашлары да килгән иде. Бик хөрмәт итәбез, бөтен авылыбыз, бөтен районыбыз, бөтен төбәгебез белән аларны хөрмәт итәбез. Ул татар поэзиясының иң дәрәҗәле тәнкыйтьчесе. Кичәгә Тәлгат Галиуллинның иҗатын хөрмәтләгән барлык әдәбиятчылар җыелган иде. Соллы фикерле зирәк язучының әсәрләре дә, тормыш тәҗрибәсе дә озак еллар яшь буынга үрнәк булып торыр әле. Миләүшә Гайфанова, Александр Решеткин, Татарстан яңалыклары. Хөрмәтле телевизор караучылар, берничә минуттан эфирыбызны Хәерле көн Татарстан тапшыруы дәвам итә. Бүген эфирда Айзилә Батырханова эшли. Хәерле иртә, Айзилә. Бүген безне ниләр көтә? Хәерле көн Гөлназ, исәмсез телевизор караучылар. Бүгенге чыгарылышта без рәхәтләнеп гармун моңнарына кушылып җырларбыз. Уйнагыз гармуннар сезне Апас районына сәяхәт итәргә чакыра. Рәхмәт, Айзилә. Бүгенге яңалыклар чыгарылышы тәмам. Без яңалыклар иҗат төркеме саубуллашабыз. Үзегезне һәм якыннарыгызны саклагыз. Исән, имин булыгыз.